Яңалыклар вакыты үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лина Хәсәншина, исәнмесез? Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгының матбугат хезмәте хәбәр итүенчә, соңгы тәүлек эчендә Татарстанда 42 яңа коронавирус очрагы теркәлде. 16 кеше хастаханәгә урнаштырылды, 26-сы өйдә дәваланалар дип хәбәр ителә. 42 зарарланган кешенең 14-те Казанда яши, 11-е Яршалыда, 3-се Ширимшан районында. Ознакай, Буа, Яшелүзән, Лениногорск һәм Түбән Кама районнарында, Икшәр, Менделеевск, Нурлат һәм Саба районнарында берәр яңа очрак теркәлгән. Пандемия чорыннан башлап 19195 кеше коронавирус юктырган, шуларның 15957-се терелгән. Коронавирустан 109478 татарстанлы прививка ясаткан, 75720-се икенче доза вакцинация алганнар. Тәүлек эчендә 2457 кешегә вакцинация ясалган. Теманы дәвам итеп, әлбәттә халыкны коронавируска каршы вакцинацияләү дәвам итә. Үз организмыңны куркыныч вирустан саклау өчен 3-нче номерлы шәһәр хастаханәсендә прививка ясатырга мөмкин. 3-нче хастаханәдә COVID-19-га каршы вакцинацияләү 2 февральдә башланды. Бу чорда 2081 кеше вакцинацияләүнең беренче этабын узды һәм 995 кеше икенчесен. Вакцинацияләү бездә дәвам итә. Халык активлашты. Көн сайын уртача 30-40 пациент прививка ясата. Шулай ук оешмаларга, оештырылган коллективларга баруыбызны да дәвам итәбез. Кешеләр Спутник V вакцинасына ышана, үз организмын һәм якыннарыңны авыр чирдән саклап калу өчен прививка файдасына сайлау ясыйлар. 9-10 булганга килдем. Алар еш миндә. Шуңа күрә авырып китүдән куркам. Безнең өчен борчылулары өчен рәхмәт. Икенче прививканы ясатам. Беренчесеннән соң үземне яхшы хис иттем. Инде 7 ел рәттән гриппка каршы прививка ясаттым. Шуңа күрә ясатам дип килдем. Рәхмәт. Мин прививканы кабул итәрмен, барысы да әйбәт булыр дип өметләнәм. Чөнки миңа балалар, әни, хастаханәгә бар, прививканы яса диделәр. Насыйп булган кадәр яшәрбез. Алга таба да ятмас өчен үз сәламәтлегеңне кайгыртырга, озаграк яшәргә кирәк. Вакцинацияләү процедурасы стандарт. Башта анкета тутырырга һәм 501-нче кабинетта каралырга кирәк. Табиб күрсәтмәләре булмаган очракта, сәламәтлек торышы нормада булса, табиб тиешле нәтиҗә ясый һәм пациентны 506-нчы кабинетка җибәрә. Прививканы нәкъ менә шунда ясыйлар да инде. Вакцинациягә күпләр гаиләләре белән килә. Лилия Хәбирова әнисе белән килгән. Бүген аларның беренче этап. Икенче компонентны ясатырга апрель урталарында киләчәкләр. Без әни белән килергә булдык. Прививка ясарга калган гаилә әгъзалары да киләчәк. Бүген мин монда COVID-19-ка прививка ясарга килгән идем. Башта кабинетта тикшерделәр давлениены, температураны, бөтен легкийларны тикшерделәр. Так вежливо относиться итәләр алар. Прямо шотландым мен, что минем сәламәтлегем яхшы. Прививка ясарга була. Кердем, ясаттым. Чын күңелемнән рәхмәт әйтәм 3-нче поликлиника медработникларына. И вообще bütün медработникларга инде. Безнең сәламәтлек алар кулында. Рәхмәт. Исегезгә төшерәбез. Спутник V вакцинасы 2 этапта уза. 2 компонент арасында аерма 21 көннән дә ким булмаска тиеш. Кеше билгеле бер медицина оешмасында, мәсәлән, безнең поликлиникада беренче прививкасын ясатса, икенчесенә дә безгә үк килергә кирәк. Панорамада ясаткан булсагыз, көн сайын анда да ясыйбыз. Икенче тапкырга да шунда килә аласыз. Инде панорамада эләгә алмасагыз, үзегезгә уңайлы вакытта хастаханәгә килә аласыз. 3-нче хастаханәнең вакцинация кабинетының графигы эш көннәрендә 8 сәгатьтән 18 сәгатькә кадәр, шимбә көнне 8 сәгатьтән 14 сәгатькә кадәр. Панорамада прививканы көн сайын эш көннәрендә 16 сәгатьтән 20 сәгатькә кадәр, ял көннәрендә 12-дән 18 сәгатькә кадәр ясатырга була. Бөгелмәнең үзәк китапханәсендә яңа китаплар тәкъдим иттеләр. Бу Фазыл Фәзли Әхмәтнең «Онытылмас еллар» һәм Венер Әхмәтовның «Карабаш, баш, таш» билгеләре китаплары. Шарада безнең төшерү төркеме дә булып кайтты. Карабаш бистәсенең зиратындагы баш ташларны космос аша да табып була. Бу эш Венер Әхмәтов белән Фазыл Әхмәт тырышлыгы. Алар зираттагы 100 еллык ташларны барлап ГЛОНАСС ярдәмендә теркәгән һәм бу турыда Карабаш баш таш билгеләре дип исемләнгән китап чыгарган. Борынгы зиратларыбызны барлап чыктык, үлчәмнәрен алдык, фотога һәм картага төшердек дип сөйли Карабаш аксакалы Фазыл Вәли Әхмәт. 50 таш гарәп язулы бер зиратта. 50 ташның гел беткән инде язулары, иске ташлар. Ну без барсында төшердек. Икенче зиратта тоже шул 30лап таш
гарәпчә язулы, һәм иске ташлар инде язулары беткән. Аларны гарәп графикасыннан күчердек кириллицага. Бу китап белешмә фәнни популяр да булыр ди авторлар. Чөнки ул авыл тарихчылары, галимнәр, киң катлам укучылар өчен зур табыш. 100дән артык таш язма тулы яки өлешчә укырлык дәрәҗәдә булган. Иң борынгысы 1826 елда куелган. Венер Әхмәтовның әлеге китабы беренче редакциядә бары 5 дәнәдә генә басылып чыккан. Әлеге вакытта аның эчтәлеген тулыландыру эшләре бара. Бу китапның инде уникальлеге нәрсәдә? Менә бит ташлар һаман искерә, язулар бетә, ташлар югала. Без инде менә хәзерге ташларның географик координатларын бөтенсен яздык. Хәтта ташлар югала икән. Югалса да, шушы китаптан шул кешеләрнең каберен табып була. Китап авторлары Карабаш зиратындагы куелган кабер ташларының тулы тасвирламасын эшләүләре һәм китап итеп бастырып чыгарулары кебек изге гамәлләр өчен бүләккә дә лаек. Аларга Бөгелмә шәһәре Хади Атласы исемендәге хәйрия фонды исеменнән рәхмәт хатлары тапшырганнар. Да халык тарихы өчен ул бик зур эш булып тора. Менә борынгыдан килгән истәлекләрне яшь буынга җиткерү ул әһәмиятле эшләрнең берсе булып тора. Иң беренче әгәр дә без искә төшереп китсәк, тарих буенча төркиләрнең әле 7нче гасырда ук Күлтәгин, Билки Каган кебек зур каганнары булган ханнары төрки дәүләтләрендә. Әнә шуларның таш билгеләрен 19нчы йөздәге галимнәр өйрәнгәннәр. Карабаш башташ билгеләре китабы белән бер рәттән Фазыл Вали Әхмәтнең Онытылмас еллар китабы да урын алган. Әлеге ике китапны үзәк китапханәдә халыкка тәкъдир иттеләр. Айгөл Шәрәфиева, Максим Брехачев, Әлмәт Луч телекомпаниясе. ГТО фестивальләре дәвам итә. Кичә Әлмәтнең 4нче мәктәбендә 65нче янгын части хезмәткәрләре катнашында спорт чарасы узды. Тулырак алга таба карагыз. 65нче янгын коткару бүлеге хезмәткәрләре үзләре ГТО фестивалендә катнашырга һәм нормативларны тапшырырга теләк белдерделәр. Алар 8: иелү, отжимание, тартылу, гер күтәрү, йөгерү, ату, йөзү һәм озынлыкка сикерү. Бу күпләр өчен үрнәк. Икенче көн рәттән нормативлар кабул итәбез. Кичә балалар сыйныф җитәкчеләре янына йөгереп килеп, үзләренең медальларын күрсәттеләр. Алган алтын билге дәрәҗәләре белән мактандылар. Балаларның кызыксынулары өчен укытучылары да бик канәгать. Шулай ук янгын сөндерүчеләр норматив тапшырырга килгәч, балалар алар янына да килеп сөйләячәкләр, үзләренең алган дәрәҗәләре белән горурланачаклар. Шуңа күрә алга таба гаиләләр белән килерләр дип уйлыйбыз. Фестиваль үзе ничек узачак? Без сезне 3 төркемгә бүләбез. Беренче төркем минем белән китәчәк. Калган 2 төркем башка хөкемдарлар артыннан бара. Кемнең кайсы хөкемдар артыннан баруын соңрак әйтермен. Кемнең нормативлары бирелгән, алар инде түгәрәк буйлап икенче хөкемдарлар янына китәргә тиеш булалар. Гадәттән тыш хәлләр министрлыгы хезмәткәрләре арасында спорт мактаулы урында. 4нче мәктәп базасында узган ГТО фестивалендә төрле яшьтәге 66 кеше катнашты. Хезмәткә һәм оборонага әзер комплексын кертү халыкның физик әзерлеген яхшыртуга һәм гомумән массакүләм күләм спортны үстерүгә ярдәм итә. Без моның белән генә тукталып калмыйбыз. Алар ярдәме белән халык арасына җиткерергә дигән бурычны куябыз. Күбрәк эшләүче халык ГТОны бирергә теләк белдерсен иде. Чөнки хәзерге вакытта ГТО нормативларын укучылар һәм студентлар тапшыра. Шулай булгач, без барлык халыкны да көтеп калабыз. Гомумән ГТО ул сәламәт яшәү рәвеше, үзеңнең шәхси сыйфатларыңны булдыру, чөнки киләчәктә аларны ГТО нормативлары тапшыруга стимул бирә. ГТОның файдасын янгын сөндерү һәм коткару бүлеге хезмәткәрләре үзләре дә билгеләп үтә. Безнең хезмәткәрләр өчен барлык спорт чарасы да уңайлы. Бу безнең өчен бик мөһим, чөнки без үзебезне күрсәтәбез, бер-беребез белән ярышабыз, үзебезнең спорт күнекмәләребезне камилләштерәбез. Бүгенге көн безнең ярышка ничек әзерләнүебезнең нәтиҗәсе. Бәлки бер-беребездән нәрсәгә булса да өйрәнербез һәм актив катнашырбыз. Бахның туган көненә багышланган концерт музыка көллиятендә узды. Музыкаль башкаруларны тыңларга классика сөючеләр һәм безнең төшерү төркеме җыелды. Композиторның әсәрләрен иҗат итү тарихы турында алдагы сюжетта.
Христианнар дәрте орган концертының төп темаларының берсе. Ул бийек пост вакытында башкару өчен әзерләнгән. Иоганн Себастьян Бах, Йоганнес Брамс, Сезар Франкның музыкаль башкарулары Евангелие вакыйгаларын сүрәтли. Алар Иисус Христос газапларын, үлемен һәм терелүен тасвирлый. Безнең программада 18 һәм 19 гасырларда Франциядә Германия композиторлары музыкасы яңгырыячак. Һәм безнең беренче әсәребез 300 ел элек Германиядә яшәгән Бах композиторыныкы булачак. Һәр тамашачы ирексездән сорау бирә. Һәр тавышны конкрет мәгънәгә тутырып, музыкаль иншаны китап кебек укырга мөмкинме? Барокко һәм романтизм музыкасының шедеврларын аңларга һәм ишетергә, аларның серләрен ачарга органист Виктория Гамазова чакырды. Барысын да сихри уйларга мәҗбүр итте. Музыкаль баетудан тыш, тамашачылар Иоганн Себастьян Бахның тормышы һәм иҗаты турында кызыклы фактлар да ишеттеләр. Бах бер кайчан да үзенең хезмәте турында бер кайда да язып калдырмаса да, аның программасы һәм хезмәтләре бар, һәм ул хезмәтләр хәзердә югары бәяләнәләр. Фирая Юнусова, Милена Валиева, Айдар Кабиров, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лина Хәсәншина һәм монтажер Илдар Гыймаев сезнең белән сау булашабыз. Игътибарыгыз өчен рәхмәт.